Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Суровка авылында тантаналы рәвештә газ җибәрү булды. Исемлеккә 470 йорт кергән. Җәйне бульвар тукталышларда яшәсәләр, хәзер җылыга, подъездларга күченә башладылар. Йортсыз кешеләр кышны кайда үткәрер? Белгечләр өйләргә килә һәм махсус участокларда көтеп кала. Чаллыда актив рәвештә җанисәп кампаниясе бара. Татарстанның оператив штабы республика президенты Рөстәм Миңнехановка төбәктә актуаль эпидемиология вазгыяты һәм федераль үзәк тарафыннан тәкъдим ителгән чаралар турында хәбәр итте. Доклад нәтиҗәләре буенча шулай ук кече һәм урта бизнес вәкилләренең ял көннәрендә объектларның япмауны сорап мөрәҗәгатьләрен исәпкә алып, 23 октябрьдән ял көннәрен кертмәү турында карар кабул ителде. Шул ук вакытта президент оператив штабка һәм Роспотребнадзорга эпидемиологик хәлне анализларга һәм 30 октябрьгә эшне алга таба оештыру буенча тәкъдимнәр бирергә кушты. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәрге яллар вакытында үзлексез цикл белән эшләүче предприятие һәм оешмалар, тормыш эшчәнлеген тәэмин итүче предприятиеләр һәм оешмалар, дәүләт һәм муниципаль хакимият органнары, күпфункцияле үзәк белем бирү учреждениеләре эшен дәвам итәчәк. Аларның эше санитар таләпләрне үтәп катгый оештырылачак. Исегезгә төшерәбез, шулай 11 октябрьдән кабул ителгән чаралар дәвам итә. Рестораннарда, сәүдә үзәкләрендә, фитнес үзәкләрдә булу шикләнә. Вакцинациясез 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне изоляцияләү мәҗбүри. Гражданнарның аерым категорияләрен мәҗбүри вакцинацияләү турындагы таләп саклана. Теманы дәвам итеп статистикага күз салыйк. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 131 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 25 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 21 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 29104 очрагы билгеле. Аларның 24398 терелгән, 81 узган тәүлектә. Шикләүләрне йомшарту процессын тизләтергә халыкны вакциналаштыру ярдәм итәчәк. Татарстанда теләсәнинди компонент белән прививка сатырга була. Элегрәк Чаллылар Спутник Лайт вакцинасын булмауына зарланган иде. Нәкъ менә әлеге вакцина шәһәрләрдә иң популярга әйләнде. Прививканы кабат ясарга кирәкми, шуңа бәйле рәвештә QR-кодны да озак көтәргә туры килми. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында хәбәр итүләренчә, Спутник Лайт республиканың вакцинацияләүнең барлык пунктларына диярлек кергән инде. Әмма бу вакцина инде авырган яки вакцина кешеләргә генә күрсәтелгән. Тукай районында яшәүчеләрдә ниһаять газ барлыкка килде. Суровка авылына зәңгәр ягылу үткәрделәр. Торак пунктта социаль газлаштыру буенча төбәк программасы кысаларында яңа газ үткәргеч төзү турында карар кабул ителде. Урынга безнең хәбәрчебез чыкты. Суровка авылына газны 1 елдан артык диярлек үткәргәннәр. Шулай ук да җирле халык бу вакыйганы бик озак көтте. Шуңа күрә дә ул өчен чынлап бәйрәмгә әйләнде. Чорда Тукай районы башлыгы Фаили Камаев та катнашты. Ежегодно Тукайский район сдает 120 тысяч квадратных метров индивидуального жилья. Это в среднем 1000 домов. Здесь мы подключаем более 500 домов. Если все будет лаберса нормально, то на днях подключаем Филатовку еще более 400 домов. То есть в этом году в Тукайском районе мы подключаем 1000 домов. Суровка газлаштыру исемлегенә булай гына эләкмәгән. Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары аңлатып узганча, авылда халык саны күп һәм зәңгәр ягулык үткәрү проекты да инде әзер булган. Ну, во-первых, у нас имелась разработанная и утвержденная проектно-сметная документация на газоснабжение данного населенного пункта. Во-вторых, здесь уровень освоения территории составляет порядка 90%. И порядка 500 домов здесь отапливались электроснабжением. Салиповлары гаиләсе газ иң беренчеләрдән булып кертелгән йортларның берсе. Алар инде моңа кадәрге һәм хәзерге аерманы бик яхшы тойган. Авыл халкы 4 ел йортларны электр белән җылыткан. Жили немножко тяжело, потому что по счетам была определенная сумма такая большая. Было тяжело платить немножко зимой. А сейчас уже, с сегодняшнего дня, надеюсь, уже счета будут другие. Вот. Отапливали электрическим котлом, пищу готовили, то есть баллонами. Возили баллоны, там буквально 2 месяца заканчивается баллон, поехал, заправил или обменял. Вот. Сейчас уже таких, как бы сказать, трудностей не будет. Газлаштыруның төбәк программасы нигезендә 2023 елга кадәр 20 километр озынлыкта газ үткәргечләр төзү планлаштырыла. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Яңалыклар.
Шалуда актив рәвештә җан исәп компаниясе бара. Белгечләр халык санын өйләргә килеп терки, үзен һәм гаилә әгъзалары турындагы мәгълүматны дәүләт хезмәтләре ашадан тапшырырга мөмкин. Моннан тыш шәһәрдә 40-тан артык халык санын теркәү участоклары булдырылды. Аларның берсендә безнең иҗат төркеме булып кайтты. Проживает по этому адресу постоянно, временно? Постоянно. Исем, фамилия, яшь, милләтен, нинди телләр белүен һәм башка шундый сорауларга җавап бирергә кирәк. Анкетада аерым бүлек торакка бәйле сораулар. Барлыгы шәһәрдәшләргә 33 сорау бирелә. Ак Йолдыз Янмурзина дәүләт хезмәтләре порталы аша анкета тутырмакчы булган, әмма кыенлыкларга очраган. Шуңа күрә халык санын алу пунктына килергә булган. Интернет аша да ярый була, ләкин кайбер кыенсызлыклар килеп чыга. Ничек кешедән ишеткәнем бар, я QR-код бирелми, шуңа күрә монда килдек. Контролерлар әйтүенчә, халык саны исәпкә алу пунктларына күбрәк өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр килә. Бер кешегә якынча 10-15 минут вакыт сарыф итәләр. Безнең стационар участокта 120 кеше, переписной участокта 409 кеше үтте. Менә госуслугалар буенча инде бүгенге көнгә алынган исәп буенча 74 кеше үтте безнең. Халык санын исәпкә алу кампаниясе башлану белән бер рәттән мошенниклар барлыкка килү ихтималы бар ди белгечләр. Шуны искәртергә кирәк, халык санын теркәүчегә документлар күрсәтергә кирәкми. Ул пенсия һәм керем дәрәҗәсе турында да сораулар бирергә тиеш түгел. Җан исәп телефон аша да үткәрелми. Телефоннан шалтыратып документлар сорыйлар икән, димәк ялганчылар шалтырата. Халык санын теркәүчене тышкы кыяфәтеннән танырга мөмкин. Без менә шундый киемнән йөрибез. Зәңгәр жилет безнең менә шундый атрибутика белән, удостоверениебез бар, шарфик бәйләйбез. Шундый планшетыбыз үзебездә һәм бөтен документларны йөртү өчен шундый зәңгәр сумка белән йөрибез. Шулар буенча безне таный алалар инде. Халык санын өйгә килеп тә теркиләр. Көндезге сәгать 1-дән соң белгечләр фатирлар буенча йөри башлый. Бу вакытта күбрәк кеше санын теркәү мөмкинлеге бар диялар. Җан исәп 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинациям дәвам итә. Прививканы сатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирусны туктата алачакбыз. Прививка ясатырга ашыгыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 18 по 23 октября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Чай Флори. Натуральный. Чистый, как сама природа. Ощутите щедрость вкуса настоящего чая. Вся сила природы в чашке чая Флори. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.